Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayırlı günler, hürmetli Huzur TV kanalının karauşı yaratkan tamaşaçılarımız. Sizin bilen efirde min Rizide Salahova. Biz başlıyız hayırlı saatte. Bugün stüdyomuzda konakta Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti Жетекçisinin orunbasarı, Bütün Dünya Tatar Yaşları Forumu reisi Tebriz Yarullin. İstemisiz Tebriz? Selam. Neçe halleriniz? Yok şaybet kına. Yarı Allah'a şükür. Tebriz, sen cemaat işliklisi de, sen etik kişi de, sen yaşlarının eydamanı da, sen onların tavışı da deysek yalgış bulmaz. Sen her bir yönelişinde, her bir rolünde türlüdür indi menimçe. Mesela balaların bilen özünü reis etip tutmuyorsun uytunda. Kay vakit doğru kileyinde. Min әлі күнікмеген тігі әти боларақ мен сұраулар бергенлеріні, кішілеріні сұраштырғанына әзгіне күнігіп кіне барам. Нешіктер шулай да міне әлігіне шығып кеткенде балалар ұзатып қалды. Һәм Ризайдин ұлысы енді. Әр вақыт айтам. Бірәр не башланса анда тігі нешік айтым енді. Сөз қойырту, анда уақлану, нендейдір болса, менің айтам, мен аңламадым, мен айтам, біздің ғайлада кім бос, мен айтам. Сұрай мен ана шындай, строгирақ айтам мен. Ол айта, әтті сен бос. Шындай, ешіннан сын айта, не дей, ләкин бослар балаларны тыңларға тейіш. Ооо, міне өтінді қараш, өзіншәлікне. Шыңа көрі қай вақыт рәйіс кібік тұтасын енді, ләкин мен бір қашанда өзімнің нендейдір шындай жетекші фәлән тігі деп хис етмеймін. Әлі міне сіз иғлан еткенде генә теге искә төшеп ала кай вакыт. Булай инде безнең эштә дә, гаиләдә дә мин һәр вакыт шундый бер-береңгә ярдәм итү, уртак эш эшләү, шундый бер мөхиттә кайнау, шул яклы инде. Менә яшьлек шуклыгы эшләреңдә чагыламы? Яшьлек шуклыгы. Менә йөземдә чагыла. Әйе, мен калса син бер дә үзгәрмисең кебек. Хәзер әйе, шулай дип әйтәләр. Минем сер бар, мин тегене. Ул сер булып калсынмы, әле ачасың? Әйе, мин аны бик сирәк кешеләргә генә ачам. Ләкин аны яхшы ягы да, начар ягы да бар инде. Вот. Булай. Шул сирәк көннәрнең берседер бит инде, ачабызмы бүген ул сирне? Юк. Мин шаяртып кына әйттем инде, юк бернең дә сер. Ләкин шулай яшь күренәм. Мен айталар сен 23-25 yaşında şulay. İki bala atası deyip kime eydi indi seni? Sen biri bulmuşsun ama sizin nesilingizden kilem eken şimdi? Kim bilgen indi, men әтине теге инде шал шәчлене генә хәтерлим. Булай ул теге олы кешегә шаган. Ярый, шулай яшьлегеңне саклап калырга насыйп итсен сиңа Ходай. Менә бергә эшли торган хезмәткәрләреңнең син кайсы сыйфатын күбрәк хөрмәтлисең? Һәм менә миндә менә шушы сыйфат җитеп бетми, үземә күчерерим шуны дип үрнәк алырдай сыйфатлары бармы хезмәткәрләреңнең, үзеңнең яныңда эшләүчеләреңнең? Без инде ничектер характерга килсәк, характерга biz bir вакытта да карамыйбыз инде. Безнең команда шундый бик демократичный. Анда кем теләй кушылып китергә, шул кушылып китә. Шуңа күрә дә менә мәсәлән безнең бар шундый баш мей дип атыйм инде мин. Кем 4-5 кеше җыела да, бөтен әйберне уйлап таба, эшләрне, ниләрне уйлаган кешеләр арасында бар мәсәлән безнең Айрат, ул шундый движок, ул бөтенесен теге этәреп, мотивация биреп торучы кеше. Бар Радиф. Мәсәлән, ул бик иҗади кеше, тиз кабынып китә торган. Мин бик дипломатичный кеше инде. Шунысы белән аерга. Төрле характердагы кешеләр бер кайчанда без аңа карамыйбыз, яшькә карамыйбыз без. Характерга карамыйбыз. Һәм белмим ничек бу яңгырар. Ләкин карамыйбыз кызмы ул, егетме ул. Һәм гадәттә әйтәләр, юк моны егет эшләргә тиеш инде. Без ничектер мин аны сәерсенеп карыйм анда әйбергә. Бүгенге көндә җәмгыятьтә хатын-кыз белән ир-атның рольләре алмашына бара мәлдә. Димәк, хатын-кыз да ир-ат эшен башкарала дигән сүзме бу? Ну, ир-атта башкарала инде. Юк андай әйберләр теге. Хатын-кыз эше һәм ир-ат эше. Бу нәрсә бездә инде анда чаралар оештыралар. Аны кемдә эшли ала инде. Хатын-кызның нервысы түзәм икән соң андый эшкә. Ну, менә бездә түзән, яхшы гына эшлибез һәм мин инде менә сыйфатлар турында сөйләгәндә искә төште. Минем бер сыйфат бик каты хөрмәт итәм кешеләрдә. Үз эмоциясын теге кирәк чакта әйтеп калыйм дигән кеше түгел, ә менә шундый киресенчә сабыр иткән кеше, әйе, мин аны бик каты хөрмәт итәм. Минем малай мәсәлән бердә бик сабырсыз.
Хәзер бит балалар шундый бик шук, тиз. Актив орта. Резидин аеруча инде ул шулай дип үсте. Без инде аңа күнектек, теге 1 секундта тик тормый торган бала. Һәм мин аңа тырышам әле дә менә аңлатырга мен әйтәм. Әйдә килеп чыга, әгәр дә сабыр итсәк анда. 10га кадәр санап торабыз анда. Сырым һәр вакыт мен әйтәм, улым, иң мөһиме нәрсә ул әйтә? Сабырлык анда. Белмим, аңлыймы икән, аңламыймы икән. Эштә дә, гаиләдә дә шул минем өчен мөһим. Калган әйбер анда бездә бар 9нчы класста укып, безгә килеп ниндидер эш башкаручы кешеләр һәм кайвакыт мин аптырап та китәм. Әйтәм, кара әле, син шундый яхшы эшлисең, бөтенесен җиренә җиткерәсең, сиңа ничә яшь, син кая укыйсың дигәч, алар әйтә, мәсәлән, мин 9нчы класста. Мин шаккатып куям, 9нчы сыйныфта укучы кеше шундый җаваплы кеше була икән. Акыллы яшүсмерләр күп шулай бит. Яшүсмерләр дә күп, олылар арасында да теге яшьләрчә дип әйтмим инде, шундый ачык фикерле торган кешеләр бар. Алар һәрвакыт безнең арада йөри. Бүгенге көндә бит инде хәзер бүгенге заманда әйтергә күнеккән без менә яшьләрнең максатлары, югалар максатсыз укырга яратмыйлар, белемгә омтылмыйлар. Тик шулай да димәк искәрмәләр бар. Һәм алар Юк, бу искәрмә түгел инде, һәрвакытта да андый яшьләр бар. Бөтен кешене дә бер үк салып булмый. Ну безнең Россиядә бар шундый әле эйджизм дип атала инде. Димәк, мин уйлыйм, Европада ул киресенчә, олыларга карата әйтәләр, син инде карт, син аңламыйсың анда, ни итмисең. Бездә киресенчә әйтәләр, син әле яшь, син әле аңламыйсың. Менә шундыйрак бар караш. Минемчә ул дөрес түгел инде, яшьләргә шанс бирергә кирәк, аларга ышанырга кирәк. Демәк, күбрәк җитәкчелек арасында да яшьләргә урын бирергә кирәк дигән. Җитәкчелек, ул белмим, менә кем җитәкләргә тели, ул бит инде теге бөтен яшьләрдә нәрсәдер җитәкләргә теләми анда. Үзенә ошаган эш белән шөгыльләнергә, аларга шартлар булдырырга, белем, киңәш, контактлар, акча, нәрсә белән ярдәм итәргә мөмкин. Яшьләргә юл ачырга кирәк инде, чөнки бит кеше теге әйтәләр бездә ачуланып теге кашын җыерып йөри торган кешеләр күп дип. Алар бит инде шул өметләре өметләре тормышка ашмаса, теге хыяллары тормышка ашмаса, теләгәне килеп чыкмаса, кат-кат бер җиргә бәрелеп тә бер нәрсә килеп чыкмаса, шулай итеп йөри бит инде кеше. Шуңа төшенкелеккә бирелә. Ул менә хамство кебек, теге тәрбиясезлек әйберләр бит инде шулай, шуның белән бәйле. Менә минемчә шулай әйберләр булса, яшьләр дә теге ачык була, күбрәк елмая анда. Гомумән бәхетле була, җәмгыять шундый таза була инде. Европада бит кешеләр чыннан да ачыграк диләр, алар елмаялар, ничектер. Ул чынлап та шулай. Ул менә шуңадыр дисезме? Чөнки яшь вакытта аларга бөтен мөмкинлекләр ачылган. Шуңа кешеләр. Бөтенесе түгел инде, анда да төрлесе бар, ләкин алар чынлап та иркенрәк үзен хис итә. Без әзрәк шундый кысылганрак кешеләр булып йөрибез. Безнең җәмгыять, тәрбия нәрсә кысан икән безнең шундый кысаларга? Кем белгән инде ул җавапларны мин белсәм, мин инде монда ни. Белмим, авыр әйтергә, менталитет дигән әйбергә мин ышанмыйм. Ул халык үз-үзен тәрбияли ул. Әгәр дә ниндидер теге холык сыйфаты, әгәр дә берәр халыкның ниндидер сыйфаты заманасына туры килми икән, ул аңа теге үсеш өчен комачаулы икән, ул барыбер теге алдыңгы карашлы милләт или халык манда өммәт, ул барыбер ул сыйфатлардан теге нитер инде. Ничек әйтим инде? Арына. Чөнки күп кенә менә ябык илләр, алар ачыла башлагач, алар бик каты үзгәрә. Холкы да, ментальность та үзгәрә. Ул ниндидер теге генларда утырган, бер кайчанда үзгәрми торган әйберләр юк инде ул дөньяда. Бәлки, ярый, аңлашылды. Хәзергә без даими рубрикабызга тукталыйк, соңрак дәвам итәрбез. Фәрештәләр беренчедән алар нурдан яратылган. Һәм алар адәм балалары кебек, яки җиннәр кебек нәсел нисап итеп таралмыйлар. Ягъни алар хатын җинесе һәм ир җинесе дигән нәрсә юк. Һәм алар яф'алуна ма ю'марун. Аллаһ Тәала кушкан һәр нәрсәне үтиләр. Һәм алар бер кайчан ла я'суналлаһ, гынах кылмыйлар. Аларда гынах дигән нәрсә юк. Аларда нәфис дигән нәрсә юк. Алар белмиләр, гынах нәрсә икәнен дә белмиләр алар. Һәм гынах эшләнә торган урыннар булса, яки әшәкелек була торган нәрсә, алардан андый җирдән качалар. Кайда фәрештәләр юк, кайда нәҗисләр күп.
Нәҗисләр булган җирдә, пычрак булган җирдә, анда җиннәр күп. Анда җирдә фәрештәләр юк. Шул ук мәсәлән, мунча булсын, шул ук бәдрәфләр булсын, анда фәрештәләр юк. Анда фәрештәләр кирми. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтәдер дә, озак итеп бәдрәфтә утырмагыз. Озак итеп мунчаларда утырмагыз дип. Менә чөнки анда фәрештәләр юк. Анда җирдә җиннәр бик күп җыела. Күбрәк фәрештәләр булган җирдә булырга тырышыгыз, ул да булса мәчетләр. Мәчетләрдә фәрештәләр бигрәк күбрәк. Алар нурдан яратылган, алар күзгә күренми. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, һәрбер кешенең ике фәрештәсе бар диде. Рақиб һәм Атид дигән. Алар ике якта безнең утыралар, язып баралар безнең хәерле һәм хәерсез гамәлләребезне, гамәл дәфтәргә. Һәм кыямәт көнендә без Аллаһ каршына баскач, алар конвой кебек безне тоталар. Һәм инде алып баралар Аллаһ каршына. Анда сезнең бөтен гамәлләрегезне Аллаһ Тәала күрсәтер күзегезгә. Вот, менә шушы син нәрсәне эшләдең, хәтерлисеңме? Әгәр адам баласы, әй, хәтерлим, я Раббым, гафу ит инде мине дип, әзрәк булса да, анда да түбәнчелек күрсәтсә яхшы булыр иде. Кай вакыт кеше анда да Аллаһ Тәгалага каршы бара. Юктыр, мин аны эшләмәдем дип әйтә башлый. Ул вакытта Аллаһ Тәала әйтә: "Ал-яума нахтиму ала афвахихим." Авызларын жабыгыз дип. Һәм ва тукаллимуна айдихим ва ташһаду арҗулуһум. Куллары һәм аяклары сөйли башлый. Теге яки бу нәрсәне эшләгәне турында. Шуңа күрә бу фәрештәләр, алар җирдәге фәрештәләр бар, җирдә генә яшәүче. Күктәге фәрештәләр бар. Иң бөек фәрештәләрдән саналалар ул Җабраил алейһиссалам. Ул бер һәрбер пәйгамбәргә вахый иңдергән, ягъни китап иңдергән фәрештә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә Коръәнне иңдергән, вахый иңдергән фәрештә ул Җабраил алейһиссалам. Ул шушы бөтен фәрештәләрнең хуҗасы була инде, рәисе була. Аннары Микаил фәрештә, ул һава торышын һәм менә шушы өлкә белән бәйле булган нәрсәне күзәтеп тора. Табигать мәсьәләләрен, табигатта булган менә шушы торыш, һава торышлары һәм башкалар. Һәм инде бар Исрафил фәрештә, ул кыямәт көнендә сурга өрә дип әйттек бит инде без, кыямәт турында сөйләшкән идек. Һәм инде менә шу кыямәт көнендә сурга өрүче фәрештә Исрафил алейһиссалам була инде. Ул менә шушы сурны, ваструбят в трубу дилар инде русча. Менә шушы сурны күтәреп тора. Аллаһ Тәгаләнең әмере килгәч үк, шунда берне генә өрә, җирдә бер исән җан калмый. Бер менә шушы тавыш була, бөтенесе дә һәлак булачак, берсе дә калмый. Һәм инде соңгы фәрештә ул да булса, аны халыкта Газраил фәрештә диләр. Коръәндә һәм сөннәттә андый исем юк. Аны халык биргән аңа шундый исем. Кайбер галимнәр әйттеләр, ул фарсылар бирде дип. Коръәндә ул Мәләкул Мәут дип килә, үлем фәрештәсе дип. Ягъни һәрбер кешенең яки җиннең яки шул ук фәрештәләрнең, шул ук хайваннарның үлем вакыты җиткәндә Газраил алейһиссалам аларның җаннарын ала ди. Бер үк вакытта берничә кеше үләргә мөмкин, берничә хайван үләргә мөмкин. Ничек инде аларның җаннарын алырга өлгерә дип шундый сорау бирәләр. Менә кай вакытта стелдә ята ризыклар тастымалында өстендә. Тастымалны кай вакытта моны раз җыеп алырга була бит инде бөтенес. Бер үк вакытта. Шуның шикеллек бер үк вакытта мен шулай торып җан алырга мөмкин Газраил фәрештә өчен. Ул аңа авыр түгел. Аларның йөрүләре, аларның скоростлары бик зур. Бик зур тизлек белән йөриләр алар. Һәм инде газап фәрештәләре бар. Кабердә сорау алучы мөнкир һәм накир фәрештәләре бар. Рәхмәт фәрештәләре бар. Әйтә безнең әбиләребез дагалар кылар. Рәхмәт фәрештәләре каршы алсын дип. Алар үлем вакытында килгән фәрештәләр. Кай вакытта газап фәрештәләре дә килергә мөмкин. Шуңа күрә кешенең ничек яши, менә шулай каршы алалар инде. Фәрештәләр менә шуның белән аерыла. Аларның инде менә шу төп әһәмияте һәм вазифалары менә шушыннан гыйбарәт. Хөрмәтле дуслар, безнең эфирда хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген кунакта исегезгә төшерәм Тәбриз Яруллин.
Тәбрис, менә син бөтен заманча әйберләрне татарчалаштырырга, бөтен татарча әйберләрне заманчалаштырырга дигән шигар белән яшисең. Синеңчә ничек уңышка ирешеп буламы? Мин түгел инде безнең берләшмә шулай яши. Так. Aynen. Кем уйлап тапты Һәм- инде бу шигарны? Белмим кем уйлап тапты, ләкин инде шул формулировкасын авторство миндер инде анда белмим. Язып куярга була инде. Һәм ул чынлап та безнең шигар, аны татар урынына башка сүзләрдә куеп була анда. Бөтен заманча әйберне мөселманлаштырган да, мөселман нәрсә ниндидер гадәтләрен я ниләрен, кагыйдәләрен заманлаштырга, белмим ни кадәр бу инде шулай дөрес әйтергә, ләкин ниндидер милли проектларга килсәк, ул бик яхшы эшли. Чөнки без гадәттә бит инде хәзерге без түгел, менә дөнья ул шәһәрләр дөньясы. Хәзер бик сирәк кеше авылда гына яши. Димәк, элек бит инде шәһәргә чыгар өчен анда ат җиккәннәр дә бер атна барганнар. Мәсәлән, минем бабай анда сөйли, без атта анда әти белән киттек Казанга анда. Бер көн бардык анда атта, мәсәлән, ниме? Хәзер бер сәгать анда барасың, шулай бит. Һәм гомумән авыл белән шәһәр нәрсәсе белән аерыла. Авылда син үз мөхитендә тирә күршеләр белән аралашып, мәсәлән, туганнарыңны белеп, бөтен туганнарыңны диярлек син беләсең, күрәсең, көндә аралашып торасың, ярдәмләшәсең, шулай итеп яшисең. Шәһәргә күчкәч бу бөтен әйберләр бетә. Синең инде сирәк туганнарыңны гына беләсең. Аның кая кем икәнеңне дә белеп бетермисең. Менә минем шундый бер кызык ситуация булды. Бу инде шундый бәлки лирик отступление булыр. 2 атна элек миңа бер кеше шалтырата. Эш көн уртасында һәм әйтә: "Тәбрис, бу сөйләшү сиңа бик кызык булачак." Мин уйлаган идем, теге сетевой маркетинг кешеләр шалтырата ди. Ул әйтә: "Мин 60-нчы елгы абый һәм мин синең туганың. Минем дә фамилия Яруллин, мин Түбән Камада яшим." Менә шулай. Мин шаккатым, без 20 минут сөйләштек. Әллә каян бабайның, энесенең шулай нәселе дәвам иткән, шулай киткән, язмыш шулай аерган. Уйлап карасың, миңа инде 30 яшь. Димәк, мин белмәгәндә туганым булганын шулай. Безнең фамилия йөрткән әле туган. Һәм менә бу бөтенесе үзелә бара, башкача яшибез һәм монда инде үз билгеләнү, идентичность. Ул мөселманнарда да, милли идентичностьта бөтенесе дә үзгәрә шәһәрдә. Һәм мәсәлән, 100 ел элек, әгәр дә урамга чыксаң, син күрәсең кешене. Шунда ук әйтә аласың, бу мөселман кешесеме, яисә мөселман түгелме? Аның киеме буенча, аның үз тотышы буенча, сөйләме буенча. Хәзер син кеше белән сөйләшәсең, аңламыйсың да, кайсы дин кешесе бу, кайсы милләт кешесе, авыр кыен әйтергә. Бөтенебез дә бер кибетләрдә киенәбез анда, әле ярый менә кызлар киенә анда яулыкларда, ниләрдә белеп була әле. Хәзер яулык та әле модадан, анда тегәен генә әйтеп булмый. Яулык астында нәрсә яшеренгәне билгесез. Димәк, инде мин шундый зур кереш сүз әйттем инде. Аны бөтен кеше аңлый инде, бәлки уйланмагандыр да. Ни өчен шәһәрдә кеше шулай үзгәрә? Ни өчен? Ну, менә шәһәр ул шундый глобаль әйбер, ул кешеләрне шулай фабрикада кебек эшкәртеп чыгара. Монда төрлелек бик күп. Һәм монда мөһим кешенең шундый индивидуаль үзенчәлекләрне саклап калу. Шуңа күрә без уйлыйбыз, менә милли үзенчәлекләр, дини үзенчәлекләр, алар формасы ягыннан башкача күрсәтелергә, кешегә җиткерелергә тиеш. Нәрсә дигән сүз бу? Димәк, мәсәлән, без татар чаралары ясыйбыз икән. Күрәбез, мәсәлән, күренеш дизайн маркетлар. Алар популяр бит. Димәк, без татарча дизайн маркет ясыйбыз. Мәсәлән, Печән базары, ул безнең август айын уза. Менә мин беләм, Сәләм базар уза, мәсәлән. Мөселманча хәзер дизайн маркетлар уза. Күрәбез икән анда, квестлар инде хәзер туйдырды, менә бөтен таныш булмаган чит ил сүзләрен алсак анда, квестлар, шигъри слэмнар, анда һәм башка шундый модный заманча әйберләр, аларны безгә үзебезчә ясарга кирәк, үзебезнең идентичность белән. Ул шулай яшьләргә үтеп керә.
Менә мин аудиториялар алдында еш чыгыш ясыйм, яшьләр алдында чакыралар инде, укучылар, студентлар. Мин киләм дә алардан сорыйм. Татар теле дигәч, сезнең беренче уйга нинди ассоциация килә? Алар әйтә: әби, бабай, авыл, Тукай, Түбәтәй, Сабантуй, Шәкшәк. Мәсәлән. Бу нәрсә дигән сүз бер яктан стереотипизация барлыкка килгән, икенче яктан буларның барсын да берләштерә шундый сифат, бу үткән заманга бәйле әйберләр. Берсе дә әйтмәй смартфон килә минем башка беренче уй. Менә бу нәрсә дигән сүз безнең бу идентичностьлар, үз билгеләнүләр сүрелеп бара, сөнеп бара. Шуңа күрә аны теге була бит инде учактан соң кала бит теге янып торган күмерләр. Менә аңа өреп торырга кирәк, шулай замана элементларын кертеп. Һәм инде татар әйберләре дигәч, мәсәлән, шул ук печән базары без элек булган ул, шундый безнең татар урыны, анда кызлар үзләренә кияү дә тапканнар, анда аралашканнар да, хәбәр дә таралган анда, сату да иткәннәр кешеләр, акча да эшләгәннәр. Ләкин менә хәзер сорыйсың кешеләрдән, бер кеше дә печән базарын белми. Хәтта кисек баш аша да белмиләр микән? Кисек баш аша да, татар бистәсе аша да белмиләр инде, ну нәрсә эшлисең, менә шундый факт инде, анда беркем дә гаепле түгел. Димәк, булган татар урыны шундый, кызыклы урын, ул безгә белем дә, гыйбрәт тә бирә торган шундый ниләр бар анда, тарихлар бар. Без татар әйберсе бар, без аны заманча эшлибез дә, кешегә тәкъдим итәбез һәм ул шундый яңарып китә мәсәлән. Менә сайтларда, интернет челтәрендә еш кына күрәбез. Бу шулай ук сезнең эшме? Менә берәр кибет язуында, мәсәлән, хата табып, аны куялар, хэштеглар, анда хэштеглар. Хаталар гына түгел, гомумән теге ике телдә язылмаган илмә такталарын инде без җибәрәбез, анда хатлар. Ну, безнең эш түгел, мин әйтмим анда, чөнки бу дөрес булмас. Анда бар активистлар, бар кешеләр, алар һәр даим хатларны менә шулай җибәреп торалар. Без үзара аралашып торабыз. Үзегезнең Instagram битегездә кай вакытта хаталар киткәли бит инде, шулай бит. Кеше сезгә бу турыда язамы? Да, кай вакыт яза, элек ешрак язалар иде. Ну бит инде Instagram ул бит кимедеме, әллә алар игътибарсызрак микән? Юк, белмим, мин игътибар итмим дөресен әйткәндә. Хаталаргамы, әллә шулай килгән, шундай дип килгән хатларгамы? Ул хата нәрсәдән китә? Игътибарсызлыктан китәме ул? Анда тиз-тиз генә язып куясың инде, кай вакыт киткәли инде әйтәләр. Юк, мин дөресен әйткәндә менә аеруча сөйләм телендә миңа элек әйтәләр иде. Мин шәһәрдә татар гимназиясендә укыдым. Һәм менә әйттем шәһәрдә дип. Элек әйтәйдем шәһәрдә дип. Миңа килеп әйтәләр иде, Тәбриз шәһәр түгел, шәһәр. Шуннан соң безнең түгел һәм. Әйе. Шуннан соң дип әйтә. Этне ягыннанмы? Этне ягыннанмы чыгышың? Бу сезнең диалект бит. Шулаймы? Мин әйтәм, нигә шулай миңа әйтәләр? Син менә шәһәрдә булганга. Юк, ул этне диалекты, этне ягын диалекты ул. Этнәдән дә түгел инде, менә барыбер теге сөйләм теле нитә инде, бузыла. Шулай килеп әйткәннәргә минем ачу бер кашан да чыкмый, мин кулак салам. Тырышам менә кат-кат әйтеп, истә тотып. Шулай ук язу эшендә шулай ук. Анда камиллек бу әйбәт бит инде, камиллек камтылу. Шиге юк, шулай бит. Камиллек камтылу әйбәт бит инде. Әлбәттә. Менә Tom Sawyer Fest дигән тагын бер яңа фестиваль. Безнең шәһәрдә быел гына старт алды дисәң, дөресрәге быел безнең шәһәребез кушылып. Юк, күп еллар бар, Юк, безнең шәһәрдә быел гына кушылмады. Без татар темасы белән анда үтеп кирдек. Димәк, моңарчы Tom Sawyer Fest ул Самарда башланып киткән. Аларда әле агач йортлар сакланып калган. Шәһәрдә бездә бит инде ул күпләп теге җимергәннәр аны үзәктә, шәһәр үзәгендә. Сакланып калганнары аларда бик начар хәлдә. Шуңа күрә волонтерлар җыелганнар да, әйдәгез менә бу йортны бергәләп буйыбыз. Шулай бер-ике атна буяп куялар да. Шуннан соң спонсорлар, волонтерлар шулай табып, алар елдан-ел эшли торган булганнар. Бу бөтен Россиягә таралган. Ул Казанга да килеп иреште. Без менә 1-2 ел узганнан соң әйтәбез, әйдәгез татар бистәсендәге йортларны төзекләндерәбез. Быел 2 йортны төзекләндердек. Галиев мәчете, менә ул төп мәчете инде шулай бит безнең шәһәрнең. Аның каршысында гына шундый кичкенә генә йорт, менә кемдер узып киткән булгандыр да, игътибар да итмәгәндер инде аңа.
Ул каралып беткән инде. Шуны буядык. Ишек алларында башта очрашулар уздырып, шулай. Миңа бик ошады ул дөресен әйткәндә. Башта ачу чыккан иде, чөнки безгә авыр ничектер кабул итәргә менә кеше 10 ел буена йортын буямый. Һәм мин ничектер кирип аңлатасым килде аңа. Ничек инде менә сезнең миннән яшьрәк улыгыз бар анда. Менә сез үзегез дә бит инде хәлле бигрәк хәерче кешеләр түгел. Шәһәр үзәгендә. Әйе, шәһәр үзәгендә барыбер чыгып та булса, буяп керәләр бит инде 2 елга бер булса да. Бик авыр аны кабул итәргә иде. Шуннан соң мин ничектер аннан башкача уйлый башладым. Бу шәһәр ничектер, бу шәһәр безнең шәһәр, без монда яшибез. Һәм бу ничектер, бу күршенеке, бу теге гаиләнеке, бу минеке түгел, ул дөрес түгел. Бөтен җирдә безнеке. Аеруча менә ул татар бистәсендә сизелә бит инде ул менә ул татарлык, мөселманлык чыгасын анда Мөхәммәдиядән йөзләгән кызлар чыга яулыктан анда. Галиев мәчетедән азан анда яңгырый бөтен урамга. Ул шундый бер тегене анда бер рус кешесе килгән иде, шунда яшәгән ачылышка инде фестивальне. Ул әйтә: "Это у нас такой местный Багдад", ди. Без бик көлештек инде. Алар өчен инде ул бик экзотика. Безгә инде татар кешеләренә ул нормаль. Һәм менә бит ул безнеке бит. Димәк, анда ул гаиләне дә гаепләмичә, әйтмичә эшләргә кирәк. Беренчедән, икенчедән ул ничектер шундый беләсезме, бәхет өсти. Шундай син бәхетле булып китәсең анда, теге чистартып куйсан, буяп куйсан. Шулай да сез краскаларны, буяуларны ниләрне Анда спонсорлар алып киләләр. Әйе, син кул эше эшлисең инде. Сиңа счетка тоттыралар, инструкция бирәләр, син эшлисең. Кемдер стремянка тотып тора, баскыч тотып тора анда, шундай. Шуннан да канәгатьләндерү хиссе шулай бит. Әйе. Ислам динендә шулай дигән бит. Мохтаҗларга ярдәм, гомумән ярдәм ит, ярдәм. Әйе. Ул инде безнең үтеп кергән теге мәдәниятка, син әйткән теге ментальностька үтеп кергән инде ул шул хәдисләр, ниләр аша бөтенесе. Ничектер безгә аны ошады, кешеләр дә килде, бер дә көтмәгән яктан килделәр. Килделәр, алар карап торырга килделәрме, әллә ярдәм Юк, итәргәме? әйе, ярдәм итәргә әлбәттә. Мин мәсәлән үзем 2-3 көн генә эшли алдым бер йортта. Ул шулай атналар буена сузыла торган Ул эшме? 2 атна, әйе, эшләнәм. Мин 3 көн килдем, эшләдем. Мин яхшы эшлим инде, чөнки җәй саен әниләребезнең үз йортлары белән Казанда яшиләр. Синең тәҗрибәң зур инде анда. Әйе. Яхшы. Молодцы, нәрсә әйтәсең инде, молодцы, шулай алга таба да эшләргә язсын. Кире тәнкыйть темасына әйләнеп кайтсак, Габдулла Тукай тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән бит инде. Димәк, син шушы фраза белән килешәсең инде. Алдарак син әйттең инде, мин кабул итәм. Без Габдулла абый белән килешмичә кая барасың? Ким түгел, шулай. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә үз эшен дәвам итә. Бүген кунакта Тәбрис Яруллин. Һәм без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Мөхәммәд пәйгамбәребез, аңа Аллаһның сәламе вә рәхмәте булсын, шундый сүз әйткән. Ата кешенең балага карата 3 бурычы бар дигән. Ул да булса, бала тугач аңа яхшы исем кушу, аны Коръән белән таныштыру һәм балигъ яшькә җиткәч, аны өйләндерү яки кияүгә бирү дигән. Менә сезнең балаларыгызның исемнәре сирәк исемнәр, әмма бик матур мөселман исемнәре, һәм син исемнәрне балаларыгызга үзең кушкансың дип беләбез. Әйе. Менә бу карарга ничек килдегез? Кайсысына сирәк исем бирүгәме? Чират җавап бирсәгез, шат булырбыз. Ризаэддин инде ул безнең беренче бала иде. Шуңа күрә без ничектер алдан бөтен китапны барлап исемнәр китабын. Фәхретдин белән бәйлеме? Әйе, бәйле. Без башта ничектер безгә ошаган берничә исемне сайлаган идек. Анда Газиз исеме дә бар иде, ниндидер менә шундый исемнәр хәтерлим инде. Хәзер истән дә чыгып киткән. Шуннан соң без ятабыз да инде, уйлап ятабыз. Мин әйтәм, бар бит безнең шундый шәхесләр, көчле шәхесләр, әйдә шуларның исемнәрен барлык. Бар иде анда Сәйдәш, мәсәлән, мин хатынны шулай дип атыйм, мәсәлән, Сәйдәш дип, Сәйдәшем дип. Чөнки аның теге кияүгә чыкканчы фамилиясе Сәйдәшева иде.
Шулай матур исем инде. Менә шулай Галиәскәр, анда шулай барлый башлагач, Ризаэддин ничектер менә ошады Ризаэддин. Әйдә Ризаэддин кушабыз. Һәм бик туры килде. Үзебез кушарга булдык. Матур гына өйдә өчәү генә булганда анда баланы яткырып бөтен ниләрен туры китереп, колакларына әйтеп, үзебез дуга кылдык. Менә үз гаиләбез белән ничектер ул мин әле дә менә сөйләгәндә ничектер күңелләрем нечкәреп китә, чөнки ул шундый трогательный дип әйтәләр инде, шундый момент иде, илһамландыручы момент шундый. Аидадан да күз яшьләре тамган иде, хәтерлим. Бик матур шундый, минемчә, әти кеше үзе кушырга тиеш инде. Анда бер дә кыен түгел, анда дугалары, ниләре, сүзләре, менә бер дә таныш булмаган кеше дә үзе мәгънәсен укып, өйрәнеп бик тиз эшли ала. Минемчә ул гомерлеккә кала, менә истә кала инде. Сез улыгызга риза дип кенә дәшәсезме? Әллә тулысынча Юк, Ризаэддин дип дәшәбез, хәтта урамга чыккач та балалар менә башта барыбер әти-әниләр әйткән иде анда. Авыр булмас микән, ни булмас микән. Юк, анда хәзернең генә исемнәре юк. Мәсәлән, безнең бар туганнан туган аның абыйсы Гайнетдин. Мәсәлән, шулай кушкан Гайнетдин, Ризаэддин. Гомумән безнең татар тормышында кайнаган кешеләрнең балаларына шундый кызыклы исемнәр кушалар хәзер. Менә күптән түгел генә Галия Бану дигән кыз туды. Асылъяр. Әсма Бану безнең мәсәлән дус гаиләләр бар, аларның кызы Әсма Бану. Шундый матур исемнәр бик ятышлы. Кызга инде без Хаят дип куштык. Хаят инде хәзер ул бик таралган исем. Мин еш ишетәм аны, ул вакытта әле бәлки күп кешедә булмагандыр да. Хәзер ешрак ишетәм инде. Мин уйлыйм, ул популяр булып китәр. Кушмакчы ит Нурсылу дип. Ләкин без белмим, дөрес буламы инде аны әйтергә. Без бергә хатын белән булган идек, ул бала тапканда. Совместный роды кебек инде. Һәм бала тугач та минем кулга тоттырдылар аны. Һәм мин карап торам да аңа, мин уйлыйм, бер ничек тә сиңа Нурсылу килешми инде, кызым. Ничек Нурсылу кушмаганбыз, Хаят бик килешә, ул безнең шундый сары башлы, шундый яшел күзле, гел шундый шаян көлә торган инде. Хаятның мәгънәсе тормыш дигәнне аңлатамы? Тормыш дигәнне аңлата. Һәм ул чынлап та шундый тормыштан шундый ям алып яши торган шундый бер бала инде. Ризаэддинның мәгънәсе? Ризаэддин ул диннән разый булган. Русчага избранный кебек була инде. Анда мәгънәсе бик шады. Безнең арада шундый мәзәк яши. Без уйлаган икенче бала булса, малай, без аңа Фәхреддин дип кушарбыз дип. Һәм мәсәлән, кичкә аш җиткәч, Ризаэддин Фәхреддин ашарга дип кычкырасын. Һәм аны белгән, аңлаган кеше өчен шундый мәзәк булачак инде. Бәлки өченчесе булыр әле? Бәлки булыр. Бәлки булыр. Насип булсын. Балаларыгызга дин нигезләрен ни рәвешле өйрәтәсез? Дин нигезләрен әле кичкенә инде алар. Ләкин шулай да Ризаэддинга 5 яшь, ансына инде сеңдереп барабыз. Хаят әле бик кичкенә, 2 яшьтә булмады. Шуңа күрә, ләкин анда теге Аллаһу акбар әйтергә, анда шундай әйберләр, шуннан соң алар безнең теге Ризаэддинны да, Хаятны да без шундай балалар үзәгенә йөртәбез. Анда татарча, мөселманча тәрбия бирәләр анда. Анда да сеңеп бара инде. Шуннан әниләр, бабайлар, минем ниндидер теге катгый рәвештә куелган ниндидер методика юк. Шулай да менә миңа ничек әбиләр өйрәтте, дугаларны әйтергә, анда ятыр алдыннан менә кичә генә ятабыз бергә. Ул әйтә, әти, мин син белән ятасым килә. Мин әйтәм, әйдә, әйдә, әгүзу биллаһина, укыйк әле, бисмиллахны әйтик әле, шайтаннар качсын дип. Ул әйтә, шуннан соң качамы, әти? Әйдә, әйтәбез. Син әйтеп бар, мин артыңнан әйтәм ди инде. Үзе генә әйтергә ничектер әле нитә. Уяламы ничектер шулай. Шуннан соң күп әйберләрне аңлатабыз инде, менә Алла бабай дип инде. Менә Алла бабай шулай яраткан, фәрештә менә шулай күзәтә дип. Андай әйберләрне ул бик тиз отып ала. Бик ярата, Алла сакласын дип әйтергә инде. Берәр мультиктан иткән, әти, аны үтергәннәр, Алла сакласын ди. Ул бик көлке инде шундай читтән. Менә шундай әйберләр аша теге сүз, ул да бит
Тілдә бит ул кодировка. Әйе. Ни өчен без теге бик җаныбыз, күңелебез теге сызлана тел бетүгә. Тілдә бит ул теге кодлар безнең шул кертеп калдырылган. Диндә, әхлакта менә шул тел аша сеңә инде. Менә шулай итеп аңлатабыз. Кай вакыт теге Резайдин бик күп сораулар бирә иде. Әти, ни өчен бу шундый? Бу аңлатасың. Монсы нишәп шулай? Булай ничек? Бер туктаусыз сорау һәм мин теге сабыр итеп кенә бер 10 сорауга җавап биргәннән соң әйтә идем соңгы сорауына. Ни өчен шулай микроблар соң? Дип. Мин әйтәм, Ходай Тәгалә шулай яраткан анда. Дип әйтә идем. Шуннан аның гадәтенә керде теге 1-2 сорау биргәч, шуннан сорый. Ходай Тәгалә шулай яратканмы дип. Мин әйтәм, әйе, Ходай Тәгалә шулай яраткан. Шулай да балаларга тел белән аңлатканчы үзең үрнәк итеп күрсәтсәң, ул яхшырак сиңа шулай дип. Әйе, алар мин дә шулай уйлыйм. Без инде теге аерым әхлак дәресләре, дин дәресләре бирмибез инде. Анда уенчыклар бар безнең шул татар теле, дин белән бәйле. Һәм үзебез дә инде аралашуда, ягъни дә андый проблем бездә юк, дөресен әйткәндә, теге махсус ничектер сеңдерәбез дип анда. Менә безнең хәзер балалар үзәкләре, мәчетләр каршында лагерьлар, мәдрәсәләр бар. Мин уйлыйм, ул яктан безнең бик әйбәт. Мин Резайдинны һәр вакыт үзем белән йөртәм. Әле монда да алып килмәкче идем үзем белән. Ул әйтә, юк, мин өйдә калам анда. Әни белән анда безнең бер кунак килгән иде. Аңа бик ошый, аны белән аралашырга. Менә үзем белән һәр вакыт йөртәм. Мәчеткә барганда, гаетләргә иртән торгызып, әле ул кичкенә чакта ук алып бара идем мин аны. Әйтәләр инде мәчеттә балалар теге нитәләр дип, теге комачаулый дип. Ләкин менә ничектер, Аллага шөкер, гаетләрдә, ниләрдә ул тыныч кына утырып, тыңлап, Сабыр. тик тормас булса да. Сабыр булырга өйрәтәсез инде кичкенә. Ифтар вакытларында йөрттем мин аны үзе белән. Ул бик ярата иде. Әти, барабызмы мәчеткә анда? Тәмтемне арашый бит, ул ничектер теге вәгазьне дә сабыр итеп тыңлый иде, мин кызык иде. Шуннан теге карыйм, сабырсызлыгы теге чигенә җиткәч, мин әйтәм, бар, йөгереп кил. Ул анда тиз генә мәчетенә йөгереп әйләнеп килә шулай. Мин уйлыйм, шулай сиңә дә инде ул теге махсус ниндидер программа булмаса, ул теге тормышка шулай кергән булса, ул шулай сиңә инде балаларга. Тәбрис, сиңа бик зур рәхмәт җавапларың өчен, бик файдалы, бик кызыклы тапшыру булды. Яшьләрчә, заманча, татарча, мөселманча. Бик зур рәхмәт. Тагын очрашырга насыйп итсен шушы җәмәгать эшләрендә. Уңышлар телибез сезгә. Гаиләгез дә исән сау булсын. Рәхмәт, сау буласыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән мин Резидә Сәләхова булдым. Хәерле сәгатьтә тапшыруы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.